Хади Такташ, мәхәббәт тәүбәсе. Йәшлек, гомрең кыска синең. Шундый кыска булып тыйыла. Кишен шәшәк аткан була, ә таңында инде кыйыла. Мәхәббәт, ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Тиле йәшлек ярты гомрен бирә, аның хисе белән янырга. Янган йәшлек, үткән мәхәббәтләр, алар мәңге миндә терелмәс. Күзләрем дә хәзер бер кемгә дә гыйшык уты эзләп текәлмәс. Инде тәүбә иттем ул эшләрдән, азгын күңел күккә басылды. Ирке шикләнмәгән йөрәгемә башлык итеп куйдым вакылны. Вакыл башлык булган көннән алып, көн-төн елый мескен йөрәгем. Һәр көн ызгыш, һәр көн йөрәгемә вакыл башлык бирә кирәген. Их, син йәшлек, их, син тиле йәшлек, шундый кыска булып тыйылдың. Кишен шәшәк аткан булдың, ә таңында инде кыйылдың. Язгы сандугачлы йәшлек таңым үтте инде, ынтылдылар бик күп исемнәр. Инде йәшләр хәзер яратсыннар, инде йәшләр хәзер сөйсеннәр. Ә мин үзем бөтенләйгә тәүбә иттем андый эшләрдән. Читтән генә хәзер көлеп йөрим, гыйшык диеп йөргән кешеләрдән. Шулай да әле, кызлар, Алла хакы өчен миннән бераз читтә йөрегез. Я тәүбәне шунда боздырырсыз, гыйшык итеп куеп берегез. Юк шул, гыйшкым хәзер иясенә кире алынмаска бирелгән. Аның рәсмен беркем, бер вакытта ала алмас минем күңелдән.